Безнең тарих, безнең эзләр бик тирәннән килә. Горур мин үз халкымны яратканга күрә. Без хәзер көнбатыш һәм көнчыгыш цивилизацияләренең туташкан урынында, Европа белән Азия шигендә. Элек-электән Свердловск өлкәсендә ата-бабаларыбыз яшәгән. Язмыш җилләре аларны дөнья буйлап та йөрткән, әмма халкым борынгы кәрван юлларын узып, кабат мәрхәмәтле Урал тавы күкрәгенә сыенган. Еллар узган саен ничә буын әлеге таныш төбәк капкасын ачып кергән. Бүген дә монда инде төпләнгән, үз кыйбласын тапкан затлы улларыбыз һәм кызларыбыз яши. Свердловск өлкәсендә 300 меңгә якын татар халкы исәпләнә. Халкым гомер-гомергә ачык йөзле киң күңелле булган. Без Екатеринбург шәһәрендә яшәүче Сафиуллиннар гаиләсендә кунакта. Килеп керүебезгә татар халкына хас булган кунакчыллык, җитезлек белән хуҗабикә өстәл хәзерләргә тотынды. Фәвия ханым, хәзер безнең өстәлне нинди ризык бизәячәк? Минем бүген сезгә әзерләп ашатасы килгән ризыгым өлеш дип атала халкыбызның яраткан ризыкларыннан берсе. Аны әзерләү дә җиңел, ул бик файдалы да. Безнең халык бит инде элек-электән аш, шулпа, итле ризыклар яраткан иде. Шуның өчен башта без шулпа әзерлибез. Шулпага төрле итләр салына. Шулай итеп шулпа кайнаган арада без әзерлибез инде менә шундый яшелчәләр. Яшелчәләрне эре итеп кисәргә кирәк. Аларның тәме дә югалмый, үзенә күрә бер матурлык та бирә инде ул безнең ризыкка. Әзер яшелчәләребезне шулпага салабыз. Безнең халык гомер-гомергә җырлаган бит инде ул. Авыр булса да җырлаган, шулай бит шатлыгында да җырлаган. Шулай ук менә без өстәл хәзерләгәндә дә моңланып, җырлап алабыз. Менә хәзер күңелеңә нинди җыр килә? Әйдә шуны җырлап кит әле. Чынлыкта нәрсә генә эшләсәң дә җырлыйсы килә инде ул. Менә кай вакытта дуслар белән очрашкан вакытта, я берәр төрле мәҗлесләрдә булса икән, заманча җырларында җырлыйсың. Халык җырлары да бигрәк тә безнең популяр халыкның теге өстәл арты җырлары җырлана инде. Ә инде берәр эш эшләгән вакытта татар халык көйләре, элеккеге җырлар күңелгә килә. Ул татар җырының, татар моңының бер хикмәтедер, мөгъҗизасыдыр дип уйлыйм инде мин. Менә хәзер дә минем уема әтиемнең яраткан җыры килә. Давылларга очты ал яулым, бәлки таба алырсыз ишеләрен, яшеләй сөйгән ярым ятка калды. Әйтегезче дуслар, нишеләем. Өстәлгә рәхим итегез. Татарстанның Орша районында туып үскән татар кызын Урал якларына нинди җилләр ташлады соң? Шушы якларга кунакка килеп киткән идем.
Күреп калдылар да, кайтып тиз генә алып та киттеләр. Тормыш кырдым биредә. Ирем Илиндар, хәзер менә 2 кыз үстерәбез, Аллага шөкер. 25 ел инде бергә тора башлаганыбызга. Кызларым Лилия белән Алия. Лилия инде укып бетерде, эшли. Алия юридик академияда судья специалистына белем ала хәзерге көндә. Менә шулай яшәп ятабыз инде шушында Урал җирендә. Татар информ мәгълүмат агентлыгының урындагы һәм Азатлык радиосының Свердловск өлкәсендәге үз хәбәрчесе Фәвия Сафиуллинага мәктәп елларында ук яраткан татар теле укытучысы "Син язучы булырсың, балам" дигән була. Халкының күңел шишмәсенә кушылып агар өчен Фәвия ханым дистәләгән еллар баскычын уза. Ул җаны сөйгән хезмәтен өлкәнең Артемовский районындагы җирле телевидениедә башлый. Безнең 93 елның 1 октябрендә бу өлкәдә иң беренче татар тапшыруы дөньяга килде. Ул безнең көн дип атала иде. Ул җирдә бер татарда юк дип йөридем. Бер атнага 40 хат алдым. Телевидениега. Ул минем өчен көтелмәгән зур бәхет булды. Һәм без алар белән очраша башладык. Татар җәмгыятьләре төзи башладык. Әкренләп кенә шулай дип татар дөньясына кирип китә башладым. Һәм инде без инде өлкә дәрәҗәсенә күтәрелә башладык. Үзебез теләгән эшләрне, үзебез яраткан эшләрне чын күңелдән башкара торган итеп, армый талмый эшли торган итеп менә шушындый хезмәтләргә күчтек инде. Һәм менә безнең менә шушы башлангычыбызны 3 татар егете күтәреп алды 2002 елда ук. Ринат Садриев, Альберт Абзалов, Ринат Аскаров. Монда бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Свердловск өлкәсе эшмәкәрләре белән берлектә Милли медиа холдинг оешмасы һәм Татарстанның Урал төбәгендәге даими вәкиллеге яңа проект барлыкка китерде. Өлкәнең күп кенә татар авылларында спутник тәлинкәләре куелып, Татарстан яңа гасыр каналын карау мөмкинлеге булдырылды. Гомумән, Татарстан белән элемтәләр ныклы. Екатеринбург шәһәренең үзәгендә зауык белән бизәлгән узган гасыр күзгесе булып 2 мәһабәт бина тора. Заманында аларны танылган татар сәүдәгәрләре, абыйлы-энеле Гафуровлар салдырган. Бүгенге көндә монда Татарстан Республикасының даими вәкиллеге урнашкан. Халкыбызның тарихына, яшәешенә, киләчәгенә битараф булмаган шәхесләрнең эше дәвам ителә. Татарстанның Урал төбәгендәге даими вәкиле Равил Әфәндебекбов әйтүенә караганда, татар халкы һәр вакыттагыча бердәм булып эшли, яши, изге гамәлләр башкара. Безнең эшләребез яңа дәрәҗәгә күтәрелергә тиеш. Без яңа шарак итеп бу эшләрне башкарырга тиеш. Без хәзер инде менә бүген көндә безнең өлкә думасында 4 татар депутаты, шәһәр думасында 5 татар депутаты эшли. Бу бит тарихта күрелмәгән хәл Свердловск өлкәсендә. Бу бит безгә менә шушындый хәл безгә милли тормышны энтузиазм дәрәҗәсеннән хөкүмәт дәрәҗәсенә күтәрергә мөмкинчелек бирер дигән уйлар тудыра. Ничек инде бу мөмкинчелекне без файдаланып калмаска тиеш? Без аны файдаланырга тиеш. Алар нәкъ шулай эшлиләр дә. Милли хәрәкәттә булган вакыйгаларны бөтенесе бергә җыелып барлыйлар. Киңәшәләр, Татарстан белән элемтәдә торалар. Бүгенге көнгә 4 депутат өлкә думасында, 5 депутат безнең шәһәр думасында, 9 кеше, 9 тапкыр күбрәк эш эшли ала безнең халык өчен. Үз кыйблаларын тапкан, халкы өчен янып яшәүче милләттәшләребезнең һәрберсе белән аерым танышасы, кылган изге гамәлләрен күрәсе, алар салган эзләрдән атлыйсы килде. Өлкә думасы депутаты Ринат Садриев, Чиләбе өлкәсе Еманжелинск шахтерлар бистәсендә туып үскән. Үзен белә башлаганнан бирле әтисенең нәселгә тап төшерәсең булма дигән сүзләрен истә тотып эш итә. Халкын ярата. Безгә депутатларга тырышырга кирәк, безнең халкынга яхшылык ясарга. Үзебез ясамасак, беркем дә безгә ясамый. Шуны белән без. Ничек хәзер мин булдырмым? Мингә халык әйтте бит, Ринат, бар, яса татар халкының эше. Мин халкымның ышанычын акларга тиеш. Ринат әфәнде халкының тарихы үз нәсел җепләренең башлангычы белән кызыксына. Аның ата-бабалары Татарстанның Апас районы Таугилде авылыннан. Исемен әнисе кушкан. Ринат янып көлгә әйләнгәннән соң да кире туручы дигәнне аңлата икән. Аның ярдәме белән без инде газетта чыгардык, инде төрле программалар эшләдек һәм халык өчен концертлар да оештырдык. Үзебезнең туган малларыбызны тыңлап утыралар халык. Һәм инде миндә инде без сәхнә артында концерт оештырабыз. Бер заманны күзем төшсә, читтә Ринат басып тора икән. Мине күргәнне күрде дә чакырып алды үз янына. Кара диде. Минем халкым ди.
гомере буе шахтада бил бүккән, заводларда кара эшне эшләгән минем халкым бүгенге көндә ни өчен шулай туган моңнарын тыңларга зар булып яшисың безнең ди. Әйдәле күбрәк эшләргә, күбрәк оештырырга менә шу олы яшьтәгеләр өчен ди. Нәкъ менә шул концертларда сәхнәдән яңгыраган татар моңы аны балачагына алып кайта. Шахталарда 30 елдан артык билен бөккән атасын, бәхет эзләп дөнья гизгән, газап чиккән, әмма үз йөзен югалтмаган саф күңелле, тирән тамырлы халкын күз алдына китерә. Һәм җыр сүзләренә сүрәтләр ята. Минем җаным бу клипта. Мин шулай аны күрдем, мин шулай күрәм, ничек минем әти, минем әни китте читкә Татарстанга, Чиләбе өлкәсенә. Ничек аларга булды ауыр. Аның нәсел җипләрен барласак, мөгаллимнәр, каләм тибрәтүчеләргә тап булырбыз. Ринатның дәванисе иҗат иткән җырлар бүген дә халык телендә. Шушы марамнан кискәч тынды мине җанығыз. Эшендә күңел нечкәлекләренә ирек бирмәсә дә, ул гаиләсендә җаны белән ял итә. Гаилә минем өчен иң җылы, якты учагым ди. Миндә гаиләдә рәхәт. Шулай бит. Минем гаиләдә мин беләм үземнең урынны монда. Минем урын әти, минем урын добытчик. Ират гаиләсен тотарга, туйдырырга тиеш. Ренат Садриев әтисенең әйткән сүзләрен, үгет нәсихәтләрен бүген искә алып, кабат мәгънәсенә төшенә. Үз улына да дөрес тәрбия бирергә омтыла. Үз ана телемне өйрәнәм, мин моңа мохтаҗлык сизәм. Әмма максатым үзем генә белү түгел, балаларымны өйрәтү. Алар бездән яхшырак булырга тиеш. Әлегә безне ничек бар шулай кабул итәргә кирәк. Киләчәгебез ямьлерәк булыр ди Ринат әфәнде. Хатыны Әлфия ханым аның белән килешә. Рядом с ним я чувствую себя как за камень. Иде ышанычлы ирең, баламның яраткан әтисе булу зур бәхет. Ә мин хуҗабикә буларак үз җылымны үземчә җиткерергә тырышам. Уллары Рөстәм әбисе белән дугалар өйрәнә. Миңа алар көч бирә ди затлы нәсел дәвамчысы. Дөньяга яңа төсләр дулкыны сирпеп кояш чыга. Уян халкым, һәм мөгъҗизалы, мәшәкатьле көнгә чум. Бүгенгесе кичәгесеннән кадерлерәк, матурырак булсын. Әнә шулай мәчет манарасы очындагы ай көн саен кояш белән исәнләшеп, йолдызлар биеклегеннән иманга чакырып торсын. Балаң ата-бабаларының изен югалтмыйча, канындагы сафлыгы, горурлыгы, иманы белән үссен. Башкаларга үрнәк булсын. Хәсән Әскәров мәчеткә әтисе белән йөри. Әлеге гүзәл изге йорт аның әтисе ярдәме белән салынган. Хәсән бу хакта горурланып сөйли. Ренат Эдисон улы Әскәров Свердловск өлкәсе Первоуральск шәһәрендә туып үскән. Аузу биллахи минәш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим.
Вот с этой молитвой я рос 6 лет и... 6 яшымнан шушы дога белән йокыга китә һәм уяна идем. Армия сафларында хезмәт итеп кайтканнан соң, шәһәребездәге хәзрәт белән таныштым һәм без мәчет салу хакында уйлана башладык. Мин намазга бастым, хаҗга барып кайттым. Куанып бетермим. Аллага шөкер тимен. Иншалла таза исәнлеген бирсен баламның. Мында да бүтін неге де кем булышырга сорый берсенә дә отказывать итмей. Үзем даже әзрәк беләмдер Аллага табынырга укырга, ул көне-түне укый. Гел Коръәнен дә барысын да алда да куя булса аның кулында гел китап. Милләтнең көче, яшәү егәре аның тамырларында. Ринат Әдисон улы муллалар нәселенең дәвамчысы. Татарский народ, он сам как нация сохранился благодаря исламу. Татар халкын дин саклап калган. Күпләр минем белән килешер. Без иске мәчетләрне яңартабыз. Бабаларыбыз әйтеп калдырган тарихи урыннарында кабат төзибез. Гомумән, кайда халкыбыз яши, шунда мәчет булдырырга тырышабыз. Күпме мәчет салу мөһим түгел, саваплы булсыннар. Изге йортларыбыз буш тормасын, халык йөрсен ди Ринат әфәнде. Elhamdülillah bizning masjidda biz endi albatta 5 vaqt namoz o'qiymiz, hamda bayram namozlari hamda yakshanba maktablarini o'zdiramiz. Ya'ni o'qitamiz kishilarni islom dinlarini o'rgatamiz, hamda mana tatar tilida o'rgatadilar endi bizning mana shu masjidda endi darslar o'tkazamiz endi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan, sizlar deb kishilarni 3 guruhga bo'ldi. Ya'ni 3 toifa bo'lasiz deb aytdi. Ya'ni g'olim bo'lagiz, yo'isa ilm oluvchi shagird bo'lagiz, yo'sa anada buldira olmasangiz deb aytdi, Allohni tinglagiz deb aytdi. Rinat Adison efendi shunday kishiki, ya'ni 3-chi kishilarga mana, ya'ni u narsaki aytsa buldira, ya'ni qila ishli, ya'ni jonida, malında, ayami Alloh yo'lida shu ishlarni olib boradi. Bilgili Ринат әфәнде зәкатның ни икәнен бик яхшы аңлый. Тапкан малын бүлешә белә, халкына тугры хезмәт итә. Ана җанлы, бабаларының хәтерен саклый, бәхет төшенчәсен аңлый. Көн саен кояш белән бергә дөньяга сөенеп, үз кыйбласына таба атлый. Аның ярдәме белән бик күп мәчетләр үзләренең тарихи урыннарында яңа сулыш алганнар. Татар авыллары бүгенге көндә айы балкып торган манаралары белән ерактан таныла. Алар Свердловск өлкәсендә 40-тан артык. Һәммәсе дә матур изге йортлары белән каршы алмаса да, татар авылы икәне ярылып ята. Йортлар төзек, чиста. Ел сайын ямлы язларда ярларыннан чыгучы көчле яман елга Свердловск өлкәсендәге күп кенә авылларны урап ага. Аның яр буенда татар авылы урнашкан. Ул нәкъ менә аның исемен йөртәдә инде. Бу авыл әлеге төбәк тарихына тагын бер хөрмәт казанган улым биргән. Альберт Феликс улы Авзалов Свердловск өлкә думасы депутаты. Очрашу белән ул безне туган авылына алып кайтып китте. Бабам нигезендә көч җыям, дәрт-дәрман алам ди ул. Альберт Феликс улы туган авылында бик еш була. Менә бүген дә әти-әнисе белән гөрләшеп яңа уңышлары, хыяллары хакында сөйләшә, хатирәләрен яңарта. Альбертны картатая бигрәк яраттаны. Уйлап торган инде. Бу баладан берәр нәмәсе гар дип аркасынан шайсый торган. Альберт әфәнде мәктәпне гел яхшы билгеләренә генә тәмамлый. Язмыш аны кайларга гына илтсә дә, һәр вакыт күңеле белән туган якларына тартыла. Ата сүзе, әнкәйенең ышанышы, хәер дугасы йөртә аны. Мин бик бәхетле. Алар өчен алар аркасында. Алла садай бәт булсын, халыкка шулай файда китереп торсын. И халыкта уважаемый булып калсын. Бик хөрмәт итәләр. Альберт әфәнде авылына кайтуга халык белән очраша. Аларның моң зарларын, куаныч уңышларын тыңлый белә. Иң мөһиме, кулыннан килгәнчә ярдәм итәргә омтыла, төрле юллар эзли. Дөрес юлларның менә шу өлкә күләмендә безнең татарлар өчен, безнеке хаҗәтлекне аңлап, нәрсәгә без хаҗәтбез, нәрсәгә без менә хәзер кирәк безгә, шуны аңлап, безнең өчен кирәкле законнарны муафиq итеп кабул итәргә ярдәм итсә,
Менә шунда безнең инде бер җиңү була безнең үзебезгә карата. Бөтен эшке дөньясы аның халык белән бергә бара. Халык эше белән, халык хаҗәтлеге белән яшәргә белә ул. Менә шундый җегет. Мин уйлыйм, ул безнең халыкның гына түгел, ул Аллаһ Тәгаләнең дә сөекле егетедер дип. Чөнки ул бик уңышлы егет. Аллаһ Тәгалә аңа уңыш биреп тора һәр вакыт. Менә шушы күңелендәге иманлыгы белән, халыкны яратканлыгы белән, мәрхәмәтлелеге белән ул һәр вакыт уңышлы. Еллар узган сайын тормышка карашлар да үзгәрә. Вакыт агымы һәр нәрсәгә үз төзәтмәләрен кертә. Әмма нәселеңә, җиреңә булган мәхәббәт арта гына бара. Бала чагында дәү әтисенең умарталык җирендә аның кул астына кереп, һәр нәрсә белән кызыксынып йөргән Альберт бүген шушы җирнең хуҗасы. Шушы урын белән мине бик күп әйбер бәйләй. Минең картәтәйнең шушы урында битки генә өйе тора торганы. Вот битки сактан башлап, мин велосипедта гелманда килеп йөрдем. Почти каждый көн картәтәйгә якынны килә торганы. Аның истәлеге өчендә вот шушы урында мин шушы зур, мотор охотничий өй төзеп куйдык. И каждый выходной мин обязательно монда кайтырга тырышам. Бүген дә монда бал кортлары гөжли, утарында атлары уйнаклый, бабасы нигезендә салынган аучы йорты дусларын каршы ала. Ә хуҗа нәкъ бабасы кебек матур тормыш хакында хыяллана. Авылларда балалар күп булсын, яшьләр булсын, яңа өйләр төзелсеннәр татар авылларында безнең. Юллар булсын, әйбәт юллар. Менә шушындай вакытларны күрәсе килә. Альберт әфәнде шуның өчен бөтен көчен куя. Аңа авыл хуҗалыгын үстерү, халыкның яшәү шартларын яхшырту, балаларның киләчәген кайгырту мөһим. Красноуфимск районында урнашкан татар авылларында булган очрашулардан соң яңадан яңа фикерләр туа. Тагын бер кат үз җирләрен яратып яшәүче тырыш халкы белән горурлана ул. Үзебезнең татарча тел, татарча җыр, дин, мусульман дине, вот менә шушы әйберләр саклап калганнар безнең татар халыкны. Матур уңдырышлы куәтле җирләр, куе урманнар, мәхәббәт таулар. Табигать байлыгы, кыргый кошлар, җәнлекләр. Монда гүзәл табигатьне баетучыларга уяу караш. Төбәктә тәртип булсын өчен Альберт Авзалов дуслары белән аучылык берләшмәсе булдырган. Без хайваннар гына атмайбыз, күбрәк аларны саклайбыз, природаны саклайбыз. Басулар ясап сулы шәшәбез яз көнне. Ул хайваннарга ризык, аюларга, кошларга, кабаннар, нинди хайван бар, аларга ризык. Хайваннарны аулаганчы иң элек аларны үстерергә кирәк. Тукландыру майданнары әзерләп, ашлыгын, тозын кую мәҗбүри. Алар арасында кайнашып, урманга бирегеп яшәү шарт. Безнең авылларда минең кебек аучылыкны яратучы минең иптәшләр бик күп. Вот монда кайтканда без бергә елабыз, бергә урманда йөрибез, бергә табигатьне саклап ял итәбез шушы өйдә, шушы урманда. Без үзебездән соң да бу матур табигатьне безнең балаларга куярга тиешбез. Свердловск өлкәсендә безне куе урманнар, Уфа елгасы, аның яр буендагы Болгар тауы һәм шушы гүзәллеккә хуҗа булып яшәүче бердәм халкымыз атып калды. Язмыш халкымны дөнья буйлап сипсә дә, аның алдына гасырларга, меңәр елларга җитәрлек сынаулар куйса да,
Ул үз асылына, канына сеңгән холык-фигылен, горыф-гадәтләрен, тыйнаклыгын, сабырлыгын, җырга моңга булган мәхәббәтен югалтмаган. Ә без тарихына язылган, җырларда җырланган халкым изеннән үтеп, Камага коючы Уфа елгасы дулкыннары аша кабат Казанга юл алдык.